Арулармысыз карындашлар, Туганайлар газетасының яңа саны дөнья күрде. Әйтегез, бу сан белән якынрак танышыйк. Бу санда Мамадыш муниципаль районы башлыгы, Республика Керәшен иҗтимагый оешмасының идарә члены Анатолий Ивановның юбилее уңаеннан зур гына интервью бастырдык. Икенче битебез менә. Шулай ук үз изоляция вакытында безнең яраткан карындашларыбызның эшләре белән кызыксындык. Ару гына торасызмы дигән сорау белән артистларга, яшьләргә мөрәҗәгать иттек. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан безнең ветераннарыбыз турында язмалар да бастырдык. Шулай ук Туганайлар газетасы оештырган тәре алъяпкычы бизәкләре конкурсына нәтиҗәләр ясадык. Советлар Союзы герое Петр Гавриловның родословныясын өйрәнә башлаганнар. Бу турыда яздык. Зей районыннан Нина Прасова Грузиядәге изге урыннарда йөрү турында язды. Шулай ук керәшеннәр турында кызыклы гына фактлар да урнаштырдык. Керәшеннәрдә борын заманда шыйлык дигән җыла булган. Нинди җыла булган бу? Бу турыда Туганайларны укып беләсез. Шулай ук алда безнең Пуминка бәйрәме тора. Пуминка бәйрәмендә бу ел зиратларга барырга ярамый. Бу турыда безнең карындашыбыз отец Павел Чурашовтан мәгълүмат сорадык. Шулай ук иманнарда яздык газетабызга. Бу санда безнең шулай ук укучыларыбыз иҗаты, аларның шигырьләре дә басылды. Питрәч районы ветераны Михаил Козлов үзенең сугыш елында күргән хәлләре турында язылган язмада басылды безнең санда. Соңгы биттә безнең файдалы киңәшләр, котлаулар унаштырылды. Шулай ук үз изоляция вакытында ипи пешерү серләре, өйдә ипи пешерү, борынгылар сүзләре басылды. Әлеге саныбыз безнең бик кызыклы булды дип саныйбыз. Коронавирус белән бәйле бу ситуациядә без эшлибез, карындашлар. Сезне үзебезнең республикадагы керәшеннәр белән аларның тормышлары белән таныштыруны дәвам итәбез. Алга таба да бергә булырбыз дип ышанып калабыз. Безнең Туганайлар газетасына подписка бара. Подпискага өйдән чыкмыйча гына да язылырга була. Өйдән чыкмыйча гына интернетта Госуслуги һәм Россия почтасы Татмедиа сайтларында онлайн язылырга була. Һәр керәшен җортына Туганайлар килсен.